Фатих Әмирхан. Қадірлі минутлар. Илдус Ахмеджан оқи. Жылақлар сіз. Бүтін ғұмырыңызны жылап, сықтап ұздыра тұрған кішілерсіз деп, Рашат үстәл янынан тұрып кетті. Аның бүтән вақытларда шатлықлы, адарынып, хаятлы секірініп тұра тұрған матур қыңғыр көзлері, бұл сөзлерін әйткенде әллә нишек ялқау ғына, ихлассыз ғына, пышынып ғына үстәл тирәсендә отырышқан кішілеріне сүзіп шықтылар. Үстәл тирәсендәге халық әлі генә тіреклікнең мәгънәсезлеге, тұрмышның қызықсызлығы хақында сөйләшеп бітіріп тұралар иде. Рашат күзіндәге алтын пенснесін алып, аның пиялаларын яулық белән сөртә-сөртә сүзендә дәвам итте. Үзегез дөньяда тора белмисез, үзегез тиреклегегезгә мәгънә, тормышыгызга кызык бирә белмисез дә, мәгънәсез, кызыксыз дип җылыйсыз. Юк, мең мәртәбә юк. Мәгънә дә бар, кызык та бар, ләкин аларны таба белергә кирәк. Сез барыгыз да артык акыллы башлар, дөньяда акыл белән тормакчы буласыз. Шуңа күрә сезгә тормыш кызыксыз да, мәгънәсез дә. Сез йөрәгегез, хиссегез белән турып карасагыз иде. Шул сүзләрне сөйләмәс идегез. Менә миңа 24 яшь тула. Бу ширек гасырлык гомер эчендә минем берничә генә кадерле минутларым булды. Шул санаулы гына минутлар, бөтен шул 24 елның 24-сенә дә мәгънә дә бирделәр, кызык та бирделәр. Әле хәзергә кадәр алар артка калган сихрле якут кояшлар шикелле минем тиреклегемне нурландырып торудан туктамыйлар. Юк, сез теләсәгез нәрсә дигез, ләкин мин шундый кадерле минутлары булган тиреклекне, тормышны мәгънәсез дия алмыйм, кызыксыз да дия алмыйм. Ахыргы сүзләрдә әйткәндә, Рашатның күзләре инде әвәлге ихлассызлык ялкаулыкларын җуялтып, гадәттәгечә шатлыклы адарына, хаятлы сикеренә башлаганнар иде. Эш пошыргыч сүзләрдән мәҗлес халкы үзе дә туйган иде инде. Кызыклырак бер мәсьәлә ачылмасмы өмете белән Рашатны шул кадерле минутларын сөйләргә кыстый башладылар. Рашат әйле-шәйле бераз торганнан соң, йомшак креслоларның берсенә киерелебрәк кырын ятты, пенснесен уңайлап куйды да сөйләргә тотынды. Кадерле минутларымның берсен, иң әвәлгесен, әфәнделәр, мин сезгә сөйлим. Мин әле ул вакытта 18 генә яшьтә идем. Бу көнгә шикелле хәтеремдә. Май числосының 17-се кичкә кырын иде. Артык ямлы, гаҗәеп аяз көннең якты, җылы, тыныч һәм хуш исле кичен мин ботанический бакчадан ерак түгел бер җирдә, Кабан күле читенә ясалган бер агач күпер өстендә каршы алдым. Вәгъдә буенча бүген кич бу күпер өстенә Али киләчәк иде. Значит, марҗа кызы дип сораган тавыш Рашатның сүзен бер генә минутка бүлдереп торды. Сораучы бу мәҗлестәге ике кызның берсе Фатыйма иде. Рашат Фатыймага дустана елмаеп карады да, Али дип йөртә торган кызымның нинди милләткә мәнсүб кыз икәнен, господа, мин әлегә сезгә әйтми торам. Кызымның хәрәкәтләреннән, бәлки, үзегез дә аның марҗа кызымы, татар кызым икәнен аңларсыз. Билгеле инде, Али дигән исем ул кызның чын исеме түгел. Сез аны Галия дип аңлау белән Александр дип аңлау арасында ихтиярлысыз. Билгеле инде, Галия дип аңлау белән Александр дип аңлау арасында ихтиярлысыз диде. Аннан соң хикәясен дәвам иттерде. Беләсез, әфәнделәр, язның бу мин сөйли торган чакларында Кабан күле никадәр матур, никадәр җазибәле була. Акрын һәм тыныч исә торган яз җиленең җиңел генә тибрәнүе белән әледән-әле җыерчыкланып китә торган суның күпер баганаларына килеп бәрелеп, җиңел генә шыпылдавын һәм әллә кайдан күлнең икенче башыннан ишетелә торган скрипка тавышының кайсы бер кисәкләрен тыңлый-тыңлый, Алины көтәргә тотындым. Күзләрем
ул киләчәк юлны сагалыйлар иде. Акрын гына баткан кояшның күк йөзендә калдырган ялкынлы кызыллыгы кара кучкыллана башлады. Җир йөзенә, су өстенә зур бер вакар һәм тынычлык белән нурлы караңгылык инде. Әнә берәү килә. Кыскарак, йомыррак буйлы бер сын, кызлар гына булдыра торган нәзакәтле адымнар белән монда таба ашыга. Ул сын, ул адымнар минем күңелемне кытыклыйлар, ашкындыралар. Алидыр. Ул чынлап та али булып чыкты. Минем күзләрем, минем күңелем яңлышамы соң? Аныкы шикелле минем йөрәгемне кытыклый торган сын, аныкы шикелле минем күңелемне ашкындыра торган адымнар җир йөзендә алидан башка кемдә булырга мөмкин? Ни өчендер без әүвәл бер-беребезне күрмәгәнгә салышкан булдык. Ул күпернең аргы башына табарак барып туктады. Мин баскан урынымда бирге башта калдым. Аның янына барасы килә, бик килә, ләкин батырчылык җитми, көч юк. Килешмәстер, яхшы булмастыр төсле. Я Рабби, ул үзе минем янга килсә ни булыр иде соң? Бер минут үткәндерме, юктырмы? Без икебез дә урыннарыбыздан кузгалыштык та, үзебез дә белмичә бер-беребезгә каршы килештек. Сез Рашат күптәнме монда? Мин сезне күрми дә торам. Али бүген башка вакыттагыннан да матур, сөйкемле, җазибәле, әллә нәрсәле. Ул нур шәшеп тора торган кап-кара күләш күзләре, киңшә генә нәзик каргылт кызыл иреннәре һәм бөтен йөзе белән елмая. Нәкъ көлә, нәкъ җүри, бәгъреңне өзә. Аның шулай сихрле елмая торган киңшәрәк каргылт йөзе бу көнге язгы төн шикелле һәм каргылт һәм нурлы. Без күпер читенә тотылган рәшәткә янына килдек тә, терсәкләребез белән аңар таянып, берничә генә секунд суга карап тордык. Ниндидер бер куәт безне бер-беребезгә таба итеп, беләкләребезне бер-берсенә сыландырып куйды. Мин Алиның тулы беләгенең эссесен һәм йомшаклыгын үз беләгем өстендә тоя башладым. Бөтен тән, бөтен кан аркылы әллә нинди сихрле бер ләззәт үтәргә тотынды. Булай дигәч тә сез тагы, господа, әллә нәрсә уйламагыз. Миндә шул вакытта берәр хайвани тойгы булгандыр дип фикергезгә дә китерә күрмәгез. Юк. Алине яраткан Алла белән тереклектә кадерле минутлар бирә торган Алла белән ант итәм, юк. Бу вакытта миндә нәфәсәт, нәзакәт, матурлык белән ләззәтләнүдән башка бер нәрсә дә юк иде. Без башларыбызны күтәрдек тә, рәшәткәләргә терәлеп, акрын гына сүзгә керештек. Бөтен кабан өстен тутырган көймәләрдәге кешеләрнең шаулаулары, шәһәр өстеннән күтәрелгән гөрләүнең күл өстендәге яңгырашы безнең акрын гына сөйләгән сүзләребезне бер-беребезгә бөтенләй шыпырт сөйләнгән шикелле иттереп ишеттерәләр иде. Гади генә, бик зур нәрсәләр аңлатмый торган гына сүзләр бу шыпыртлык астында гадилекләреннән чыктылар. Бик кирәкле, бик мәгънәле, бик зур һәм бик серле булып киттеләр. Яһу, кайчаннан бирле булай сүзләр ике катлы булып киткәннәр. Иске катлары тереклекнең иң гади генә нәрсәләрен аңлатканда, аскы катлары әллә нинди аллы-гөлле мәгънәләр аңлаталар. Үз-үзләреннән янып, ялкынланып, чәчәкләр атып, сез икегез дә бик матурлар, бик сөйкемлеләр, бик бәхетлеләр дип сайрап торалар. Әнә кабанның аркы ягында бөтенләй утлар эченә батып калган зур бер фабрика күренә. Аның аслы-өсле 5 катлы тезелеп киткән тәрәзәләре ялт итәләр, якты чәчәләр. Аның очсыз-кырыйсыз машиналарының улаулары бу якка йомшак кына гөрләү булып ишетелә. Кем белә, бәлки ул бөтенләй фабрикада түгелдер. Бәлки ул Һарун-эр-Рашид хәлифәнең кунак сарайыдыр. Али күләш күзләрен миңа якынайта төште дә, карагыз әле кабан тирәсенең күренешен. Бүген бигрәк тә матур бит ул ди. Әйе, мин әйтәм, әнә теге баштагы урман зур каратап шикелле генә булып күренеп тора. Әнә аның эченә салынган дачаларның тәрәзәләреннән төшкән ут яктылары
Ерактагы йолдызлар шикелле елтырыйлар. Әнә аннан биррәк салынган авыл шәүлә булып күренә. Менә безнең аяк асларыбыздагына куак белән катыш үсеп тора торган камышлар акрын гына кыштырдап безнең сөйләшүебезне тәкълид итәләр. Шулай итеп без Али белән озак сөйләштек, туя алмый сөйләштек. Кайсы вакытта ул йөзен минем йөземә якын ук китерә, кайсы вакытта ераграк тота иде. Ничектер бер вакыт ул бүтән гәүдәсе белән миңа якын ук ялышып китте. Хәтта аның иссесен мин үземнең бүтән тәнемдә сиздем. Менә миңа уң кулымны бераз җәясе һәм бераз сузасы да Али минем кочагымда була. Йөрәгем сикренә, күтәрелеп бәрелә башлады. Я Рабби, миндә андый батырлык, андый көч юк шул. Кулым җәелмәде дә, сузылмады да, көчсезләнеп, хәлсезләнеп, җиңелчә генә дерелдәп, үз урынында тора бирде. Хәер, бу хәл озакка сузылмады. Бер минуттан Али бүтән гәүдәсе белән миннән ерагайды да, таянган урыннан җитез генә күтәрелде. Мин дә күтәрелеп аңар таба борылдым. Аның бит урталары һәм күзләре яналар, ялкынланалар, ышкынланалар төсле иде. Ничкә генә ал кофточка аркылы алмалар шикелле калкынып тора торган күкрәк астыннан аның йөрәгенең ашыгып каты типкән тавышы минем колакларыма аермачык ишетелде. Алечка, сезгә салкын түгелме? Юк, салкын түгел. Безгә инде кайтырга да бик вакыт, мине өйдә җуялтканнардыр. Юк, торыйк әле бераз. Монда шундый матур, шундый рәхәт, торыйк әле, Алечка, торыйк әле бераз. Али ялкынлы күзләре белән миңа туп-туры карады да, баскан урынында калды. Аның үзенең дә кайтасы килми иде. Без 3-4 минут тын гына тордык. Бер көймәдә скрипка һәм гармон белән сакмар су көен уйнап киләләр иде. Көймә безнең алдан гына үтеп китте. Мин ичемнән генә уен көенә. Үсәдер таллар сакмар су буенда, үсәләр кызлар җегетләр куенында дип җырлап калдым. Көймә узып киткәч, Али бүтән гәүдәсе белән миңа таба борылды да, менә нәрсә Рашат. Мин сезне монда сау булышырга чакырдым бит. Иртәгә без әниләр белән бер авылга китәбез диде. Ах, ник аны миңа әйтәсез, Алечка? Бу сүзегез белән сез минем иң бәхетле уздырган төнемне җуялтасыз бит. Без тагы сөйләшеп киттек. Али берничә назлы сүзләрдән соң үзенең авылда бик күп торса 15 көн торасы икәнен сөйләде. Менә күкнең бер чите агара башлады. Су өстеннән бераз салкынчарак вә бераз юшрак һава исеп китте. Али тагын өен сагынып алды. Иртәгә анасыннан зур бер орыш эләгәсен исенә төшерде. Мин тагы бераз гына, бик аз гына торыйк әле. Монда шундый рәхәт, шундый матур. Торыйк әле, Алечка, бераз гына дидем. Ул тагы калды. Без тагы тордык. Менә таң атты. Әнә Кабанның икенче башындагы урман, авыл, аның кичкенә йортлары күренә башладылар. Менә ботанический бакчаның биек юкәләре, аның янындагы дачаларның япь-яшь куаклары арасындагы гайры мөтәнаһи кошлар шыр килергә тотындылар. Әнә аларның кайсылары тырышып сайрарга ук керештеләр. Менә саба җиле исте. Али бу матурлык, бу рәхәт уздырылган вакыт белән бәхилләшкән шикелле итеп, 2-3 минуттан гына торды да, матур сынын җитез генә турайтып, әйдәгез, Рашат, кайтабыз. Монысы өчен дә иртәгә нидән эләгә инде миңа диде. Яңадан 5 кенә минут, Алечка. Ул 5 минутны безнең капка төбендә уздырырбыз, ярыймы? Ярыймы, Рашатчик, дип Али матур йокысызлыктан бераз арган күзләрен иркәләндерде, елмайтты. Карагыз әле, ул беренче мәртәбә мине булай иркәләү лафзы белән Рашатчик дип атый бит. Рашатчик. Бу сүз Али авызыннан әллә ничек артык нәфис, артык матур һәм йомшак кына яңгырашлы булып чыга. Я Рабби, исемемне шушы кадәр матур итеп әйтә торган бу иреннәрне мин үбәр,
Үбәр, гакылдан шашып үбәр идем. Алинең таң салкыны белән туңа башлаган кичкенә кулчыгын алып, үземнең култыгыма тотындырдым да, без кайтырга чыктык. Ул кадерле күпер, ул матур кабан, ул шагыйрәнә күренеш, ул бәхетле төн, һәммәсе артта калдылар да, без Али белән икәү генә, ялгыз икәү генә киттек. Өстеннән зур агачларның киң ботаклары чыгып, безнең юлыбызны күләгәләп тора торган озын бер койманы үткәндә, без тын гына сөйләшми генә бардык. Аннан соң Али минем култыгымарак керә төште. Башын минем иңбашымарак якынайтты да, без сөйләшеп киттек. Безнең як-ягыбызда кышлары яңа гына уянган бакчалар, кешеләре әллә кайчан йоклап беткән өйләр калалар иде. Алиларның капка төпләренә җиткәч, без тукталдык та, бер-беребезгә каршы әйләндек. Аличканың гифәк шарф астыннан бераз тузгыбрак чыгып торган җемелдәвекле кара маңгай чәче минем күзләрем турысында. Аның яшеннәр чәчеп тора торган көләч матур күзләре минем иреннәрем белән нәкъ бер турыда иде. Бер вакыт ул чәч кисәге, ул күзләр мине сихрләп, үзләренә таба тарта башладылар. Минем аларга якынаясым, бик якынаясым килде. Эх, шул җемелдәп, тузгыбрак тора торган чәчне иркәләп кенә, йомшак кына итеп үпсәң иде. Миңа ул чәч кисәген үбәр өчен алга таба кичкенә генә бер хәрәкәт итү, бер сузылу җитәчәк иде. Ләкин мин сузыла алмадым. Андый матур чәчне ничек итеп кызганмый үбәргә кирәк? Якты минутлар ялтыравыклы яңгыр тамчылары шикелле ашыгып бер-берсен кушып үттеләр. Үттеләр. Без әүвәл капка төбендә 5 кенә минут торырга уйлаган булсак та, 10 минутта тордык, 20 минутта тордык, ярты сәгатьтә тордык. Күк йөзе яктырганнан яктыра бара иде. Әнә кояш үзенең чыгышыннан хәбәр бирер өчен әүвәлге нур тамчыларын җибәрде. Әнә әллә кайдагы бер фабрика моңлы гына киң генә тавыш белән озак итеп сузып сызгыртты. Әнә күкнең бер читеннән аңар каршы тагы да моңлырак, тагы да киңрәк тавыш белән җавап бирделәр. Али бу тавышны гаҗәпсенгән шикелле итеп тыңлап торды да, яңгыраш басылып һава тынгач, "Ну, Рашатчик, хушыгыз. Без инде 2 чатна үтмичә яңадан күрешә алмабыз" дип, аерым-ачык иркәләнеп, кичкенә генә кулчыкларын минем учларым эченә куйды. Аның күзләре миңа әллә ничек моңланыбрак һәм оялып карадылар. Мин каушадым һәм үз-үземнән җуялдым. Аның салкынчарак кулчыкларын үземнең эссе учларым эчендә кадерләп, иркәләп, кысып, үземә таба тарттым. Кулларга ияреп, Али үзе дә миңа якынайды. Мин аның иркәләнеп янып тора торган матур күзләренә үземә дә сизелә, үземне дә оялта торган бер хирыс, бер мәхәббәт белән ялкынланып, туп-туры карадым. Ул кызарынды да күзләрен җиргә төшерде. Мин дә кызарындым, ләкин күзләремне аның күзләреннән алмадым. Без бераз вакыт тын гына, тик кенә шул килеш тордык. Аннан соң мин үземдәге кәефле каушауны көчләнеп җиңдем дә, Алиның күзләрен үбәргә омтылмакчы булдым. Ләкин нәкъ шул вакытта ул күзләрен миңа күтәрде дә, оялып, иркәләнеп, минем касдымны белгән шикелле итеп карады. Бу караштан соң инде мин аны үбәргә җөрьәт итә алмадым. Ул акрын гына һәм нечкә генә итеп тамак кырды да, "Ну, Рашатчик, вакыт. Сау булыгыз" дип, кулларын минем учларым эченнән коткарырга тырышкан сыманрак итте. Ләкин мин аларны ычкындырмадым. Шуннан соң Али кинәт кенә бөтен буе белән турайды, башын югарырак күккә табарак күтәрде дә, "Онытмассызмы мине?" дип сорады. Мин, "Ах, онытаммысың" дип җавап бирә генә башлаган идем. Аның тиз-тиз генә, булдыклы гына, үткен генә адарынып, иреннәремнең читеннәнрәк үбеп алганлыгын тойдым. Һәм учларымнан кулларын коткарып, чабып капкадан кирип киткәнлеген күрдем. "Я Рабби, өнемме бу, төшемме бу?
Нинди рәхмәт фәрештәсе миңа мондый кадерле төшләр күрсәтә. Біраздан соң гына мин бу вакыйганың кадерле төш кенә түгел, бәлки кыйммәтле өн икәнен аңлап алдым. Авызымнан шыпырт кына «Алечка» дигән сүз ышкынып китте. Үз тавышымдагы хирыс, мәхәббәт, ялкын һәм бәхетлелекне үзем бүтән тәнем, каным һәм йөрәгем белән ишеттем. Бу вакытта инде Али өйләренең ишеге төбенә барып җиткән иде. Минем «Алечка» дигән сүзем һәм ул сүзне әйткәндәге тавышымдагы хирыс, мәхәббәт, ялкын һәм бәхетлелек яңгырашы аңар да ишетелгән булырга кирәк. Ул борылып миңа таба карады да, бүтән гәүдәсе белән елмаеп, кашларын иеп, минем белән саубуллашты. Аның күзләрендә мин үземнең тавышымдагы хирыс, мәхәббәт, ялкын һәм бәхетлелекнең нурлы күләгәләрен аерым ачык күрдем. Мин аның өй ишегеннән кирип киткәнен карап тордым. Ул ишек эченнән гәүдәсенең яртысын гына күрсәтеп, яңадан миңа таба борылды. Яңадан кашларын иеп, көләч вә бәхетле күзләрен елмайтып, минем белән саубуллашты да ишекне япты. Я Рабби, әллә син ул кызны фәрештәләреңне яраткан нурыңның бер кисәгеннән яраттыңмы? Мин дә үз өемә таба юнәлдем. Хәзергә кадәр күрмәгән идем әле. Инде кояш та нурлы йөзен җир өстенә караткан икән. Әнә ул яктырта. Бүген ул әллә ничек башка көндәгеләрдән аерым, башка көндәгеләрдән куәтлерәк яктырта. Җир өстенә ялкынлап тора торган алмаз тамчылары куя. Җир өстенә ялкынлап тора торган алмаз тамчылары куя. Мондый алмазлы кояшны, мондый нурлы көнне мин әле гомерем эчендә әүвәлге мәртәбә күрәм. Әнә ниндидер бер көтүче үзенең сада гына быргысын кычкырта. Ул көтүче зур бер музыкант булырга кирәк. Ул быргаңар күктән ингән булырга кирәк. Андый матур, андый мусикави тавышны мин әле гомерем эчендә әүвәлге мәртәбә ишетәм. Менә берәм-сәрәм кешеләр очрый башладылар. Алар һәммәсе дә бик яхшы, бик саф, бик гынахсыз булырга кирәк. Аларның күзләре шулай дип гуахлык биреп торалар. Я Рабби, я матурлыкны яраткан, Алины яраткан Раббы. Ни арада әле тиреклекне булай нурландырдың, булай чәчәкләндердең дип Рашат хикаясын тәмам итте. Һәм җитез генә тибрәнеп, тәмәке кабызды. Сез, господа, теләсәгез нәрсә әйтегез. Ләкин мин тиреклекне кызыксыз дия алмыйм. Шундый бәхетле төннәре, фәрештә шикелле алилары булган тиреклектән мин зарлана алмыйм дип халыкка карады. Сәлим, озын буйлы, калын җилкәле, кап-кара җегет, скамьясыннан кузгалып, бүтән буе белән бераз киерелде һәм йөренә. Кычагыңа үзе килеп кергән кызны үбәргә куркырлык наивный булгач, мин синең тиреклекне шул кадәр мактавыңа бер дә гаҗәпләнмим. Минем йөзләп кыз үпкәнем бар. Йөзләп кызга шундый күлләр, шундый күперләр өстендә сөям сине дип ялганлаганым бар. Һәм үзем аларның шулай дип ялганлаганнарын тыңлап бик бәхетле булып күренер өчен авызымны булшайтып торганым бар. Ләкин бәхетле була алганым юк, диде. Рашат аның сүзенең биткәнен дә көтмичә, үзеңә үпкәлә җаным. Синең тәнең белән дөньяда торган, син ялганлаган, үзең шикелле тәннәре белән генә дөньяда тора торган һәм сөям дигән сүзне ялганлап кына әйтә ала торган кызларның гына сөям дигәннәрен тыңлаган, диде. Хәзергә Рашатның сүзләрен бик ихлас белән тыңлап утырган Фатима яңакларын куллары өстеннән күтәрде дә аңа карап: "Али кыз Марҗа кызы бит", диде. Рашат уйчан гына елмайды. "Да, Фатима туташ, безнең заман кешеләренең барысының да әүвәлге алилары Марҗа кызлары булалар иде. Чөнки ул заманда татар кызларын сөю харам. Бары аларны өченче хатынлыкка алып, чәчләреннән өстерәп кисү генә хәлал иде", диде. Фатима уңайсыз гына елмайды һәм
сіз үзігізнің бақытлы минутларығызны үш болды деген едігіз. Әлі бізге бірсін генә сөйләдігіз. Мөмкин булса сөйләгез әле башкаларын да дип, яңакларын яңадан куллары өстенә куеп, тыңларга хәзерләнгән кыяфәткә керде. Фатих Әмирхан. Кадерле минутлар. Рашат сөйлимме, нишлим дигән шикелле итеп башкаларга карагач, Сәлим: "Сөйлә, Рашат, валлаһи, кай вакытта сентименталь нәрсәләрне тыңлауда күңелле булып китә. Тем более син оста итеп матурлап сөйли беләсең", дип куйды. Рашат Сәлимгә карап, Госманлы төрекләрнең тәмәнние сыман бер хәрәкәт ясады да: "Оста итеп матурлап сөйли беләсең дигән сүзең өчен бу сиңа", диде. Аннан соң сөйләргә тотынды. Вакыйга, господа, моннан 4 ел элек булды. Июльнең иң эссе көннәреннән берсендә мин Усланга чыктым. Беләсез инде, бу авыл Идел елгасының Казанга каршы ярында шактый биек бер тауның итәгендә шагыйрәнә тәртипсезләнеп ята. Аның вак-вак кына йортлары куәтле куллар белән сибелеп җибәрелгән шакмаклар шикелле анда-монда еш-еш сирәк-сирәк басып, утырып, ятып торалар. Миңа Усланда Гариф исемле бер әфәндене күрергә һәм аның белән танышырга кирәк иде. Күлмәкчән генә булуыма карамыйча, кояшның эссесеннән куырылып, Усланның тәртипсез урамнары буенча берникадәр кичерәк йортлар, киң-киң бакчалар буйлап узганнан соң, бер йортның капкасыннан кирдем. Иптәшем ясап биргән планга караганда, бу йорт Гариф әфәнде тора торган йорт булырга тиеш иде. Ишек алдында миңа яхшы гына киенгән бер татар карчыгы очрады. "Абыстай, Гариф әфәнде монда торамы?" "Мондасын монда. Ләкин, хәзер әле ул үзе өйдә юк. Тиз кайтырмы икән?" Карчык бөкрәебрәк кенә артына борылды да, бакчага карап, үткен генә, зәһәр генә карт тавыш белән: "Хөршит! Хөршит!" дип кычкырды. Бакчадан йомшак кына, саф кына, яшь кенә тавыш: "Әу!" дип җавап бирде. Әнә яфраклар кыштырдадылар, әнә чыбыклар чытырдадылар. Менә куаклар арасыннан нур эчендә йөзә торган чим-кара ике күз балкыды. Менә ул матур күзләрнең иясе бик вак бүдерәләнеп, тузгынып, күперенеп, иңнәренә генә җитеп тора торган кыска гына кап-кара чәчле 17-18 яшьлек кыз бакча читәне янына килде. Мин шатлыгымнан үземне, үземнең кайдалыгымны оныттым. Яһу, нинди көтелмәгән шатлык, нинди көтелмәгән бәхет. Бу мин эзли торган Хөршит бит бу. Менә инде 4нче ай мин бу күзләрне, сихырчы күзләрне эзлидер идем. Күңелем җаным белән эзли, ләкин таба алмый идем. Быел яз башында мин ниндидер бер кичәдә Хөршит белән танышып, яртыгына сәгать аның белән бергә булган. Яртыгына сәгать аның белән сөйләшеп торган, яртыгына сәгать аның нурда йөзә, сихрле ышкыннар чәчә торган күзләренең тәҗәлләсе астында нурланган идем. Шул ярты сәгать, шул кадерле ярты сәгать безнең хит күрешүебез әүвәлге иде. Мин күрү белән ихтыярсыз атаба бер ике адым атладым да, эшләпәмне кузгатып, сынымны җиңелчә генә иеп, аны сәламләдем. Ләкин файдасыз. Ул минем сәламымны игътибарга алмады. Хәтта минем сәламымны күргәч, яңлыш кына, илтифатсыз гына миңа караган күзләрен ашыгып һәм уңайсыз кызарынып, карчык өстенә күчерде дә, аның "Син сырап калмадыңмы? Гариф кай вакытта кайтырмын?" диде диюенә каршы, кыска гына, йомшак кына тавыш белән "Юк" дип җавап биреп бетерер-бетермәс артына борылды. Менә чыбыклар тагы чытырдадылар, менә яфраклар тагы кыштырдадылар.
Әнә Хөршитнең кыска гына бедерә чәче ул чыбыкларның, ул яфракларның артына капланды. Һәм мәһабәт таулар, куркыныч диңгезләр, кара урманнар артына төшеп югалырга ярата торган җәйге кояш шикелле үз артыннан нурлы эз калдырып югалды. Бу нинди игътибарсызлык? Матурлыктан туган бер киберме бу? Кызлык һәм матурлыкка ияреп йөри торган вафасызлыклардан бер вафасызлыкмы бу? Ни бу? Моннан 3 кенә ай әввәл мине мәхәббәт нуры белән кыендырган, сөю ялкыны күрсәтеп алдаган бу күзләр мине үзләрен 3 ай бер туктамый изләп иргән Рашатны бүген шулай тупас, игътибарсызлык белән этеп җибәрәләр. Берәр минут Хөршитне миннән качырган куакларга карап аптырап тордым. Аннан соң йокысыннан куркынып төш күреп уянган кеше шикелле адарынып, куркынып, сынымны уңайсыз гына турайттым, эшләпәмне рәтләп куйдым да, ни өчендер карчыкка күз төшермәскә тырышып, ишек алдыннан чыгып киттем. 2-3 сәгатьтән соң кояшның эссесе басылып, һава бераз җиңеләйгәч, мин тагы бу өйгә килдем. Кем белә, бәлки, әввәл килүемдә Хөршит мине танымагандыр. Таныган булса, бәлки, ул да бу очрашудан минем кадәр үк шатланган булыр иде. Ишек алдында туры килгән бер асрау кыздан Гариф әфәнде кайтмадымы икән дип сорадым. Һәм аның юк әле дигән җавабына каршы тавышымны иреләндерергә вә калынрак итәргә тырышып, шактый кычкырып, "Шулай да өеннән белешеп чык әле, кызым. Әгәр кайткан булса, менә бу карточканы бирерсең" дип, исемле карточкамны бирдем. Әнә өй тәрәзәсенең кисия пәрдәсе җиңел генә дулкынланып китте. Әнә аның аркылы Хөршит карады. Менә ул минем үзенә караганымны күргәч, пәрдә яныннан югалды. Минем яныма чыга торгандыр. Асрау кыз чыгып, "Әйттем бит, кайтмаган шул. Теге язуны апага бирдем. Кайткач үзенә бирмәкче булды" диде. Яһу, үзенә бирмәкче. Кемгә? Гариф әфәндегәме? Миңа нәрсәгә Гариф? Миңа нәрсәгә әфәнде? Көндез Исланга килгәндә, менә кай вакытта миңа Гариф әфәнде кирәк иде. Хәзер миңа Хөршит кирәк. Хөршит. Хөршит моны аңлый, шөбһәсез аңлый. Карточкадагы исемне күргәч тә, ул аның кемгә, кем өчен бирелгән икәнен аңларга тиеш. Андый нур эчендә йөзә торган күзле, андый гаҗәеп бедерә чәчле кызның шушындый аерым ачык хакыйкатьне аңламый калуы мөмкин түгел. Ләкин назлана, ялындырмакчы була ул. Ул үзенең матурлыгына масая. Хәерле булсын. Мин яңадан бер кат кисия пәрдәгә күз төшердем. Ул хәрабә шикелле нурсызланып, эч пошырып, дәртсез салынып тора иде. Аның янында Хөршит юк. Чыгып китеп урамның чатына җиткәч, мин ихтиярымнан башка артыма борылдым да, Хөршит тора торган йортның урам тәрәзәләренә карадым. Әнә аларның берсеннән кемдер күренә. Әнә ул кеше җиңел генә бер генә мәртәбә баш иеп, минем белән саубуллашты. Хөршиттер. Бәлки, ул гомердә Хөршит түгелдер, бәлки ул теге карчыктыр. Кизләү ишаныннан алып кайткан зикрен әйтер өчен башын ия торгандыр. Идел елгасы аркылы Казанга алып чыга торган пароходчыкның пристанена килдем. Кайтырга кирәк. Онытылырга кирәк. Бер юаныч табарга кирәк. Ике башына кешеләр, урта бер җиренә җигелгән атлар төягән пароходчык пристан янында тора. Бер акрынлык, бер вакар белән кешеләрнең күбрәк җыелганын көтә иде. Пристанда тыгызлык, агызыгы һәм тәртипсез шау-шу. Җәннәт хөлләләре шикелле юка җәйге күлмәкләр кигән кызлар, дамалар, җиңел генә, матур гына киенгән җегетләр, тагы әллә кемнәр һәм пароход өстен һәм пристан өстен чуарлап, Иделне, аның өстендәге пароходларны, батарга якынлашып бара торган кояшны һәм бер-берсен сәер вә тамаша итәләр. Җәннәт хөлләләре шикелле юка җәйге күлмәкләр кигән кызлар, дамалар, җиңел генә, матур гына киенгән җегетләр,
тагы әллә кемнәр һәм пароход өстен, һәм пристань өстен чуарлап, Иделне, аның өстендәге пароходларны, батарга якынлашып бара торган кояшны һәм бер-берсен сәер вә тамаша итәләр. Ләкин булар һәммәсе дә күңелсез эш пошыргычлар. Идел дә күңелсез, аның пароходлары да күңелсезләр, батып бара торган кояш та эш пошыргыч, буларны һәм бер-берсен сәер итә торган мондагы кешеләр дә эш пошыргычлар. Пароходның алгы ягына кирип, барып бәрелергә урын тапмыйча йөрнә пристаньнан китүебезне көтәргә тотын. Пароходның алды ягына кирип, барып бәрелергә урын тапмыйча йөрнә пристаньнан китүебезне көтәргә тотындым. Менә пароходчык нәзек кенә ачы тавыш белән икенче свистогын бирде. Әнә пристандагы тыгызлык, ыгызыгы, тәртипсез шау-шу кинәт көчәеп китте. Менә китәсе кешеләр, каласы кешеләр белән күрешә башладылар. Мин пароходчыкның пристаньга караган ягына килеп бастым да, сабырсызланып, эчем пушып, шушы мәгънәсез шаулаша торган халык өстенә күзләремне йөртә башладым. Кинәт күзләрем йөренүдән туктадылар. Йөрәгем жу итеп аптырап китте. Күкрәгемнән чыгып очарга ашкынган кебек итеп сикеренә башлады. Мин саташам бугай. Минем күземә Хөршит күренә. Хөршит, чынлап та Хөршит. Бөтен куәтемне җыеп аңар карадым. Күзләрем илаһи бер нур тәҗәлләсе белән каушадылар һәм чагылган шикелле карарсызландылар. Хөршит кызарынды. Зур кара күзләренең озын кирфекләрен түбән төшерде. Яңадан миңа күтәрде. Яңадан түбән төшерде. Һәм пароходчык өченче свистогын бирә башлагач, яңадан күтәрде дә, кып-кызыл кызарынып, моңлы караган килеш калды. Минем бөтен гәүдәм җиңеләеп, очып китәр төсле карарсызланды. Аякларым астындагы пароход идәне, пароход өстендәге пар белән катыш һава, тагы әллә нинди илаһи бер көч мине иттеләр, төрттеләр, Хөршит янына чыгарга кыстадылар. Менә пароходчык кычкырып бетерде. Әнә басманы да ала башладылар. Раббым, нишлим? Миңа чыгарга кирәк тә, мин чыга алмыйм бит, нишлим? Хөршит кинәт ап-ак агарды. Күзләрен миннән алып, түбән каратты да, каты-каты, тиз-тиз генә булдыклыгын атлап пароходка керә торган җирнең янына килеп, бер генә секунд тукталып торганнан соң, атылып, ыргытылып, очып кергән шикелле итеп пароходка керде. Ярты гына сәгать моннан әүвәл җанымны кара болытлар каплап торалар иде. 3 кенә минут моннан алда ул болытлар кинәт таралганнар иде дә күкләр, күкре яшеннәр яшни иде. Хөршитнең пароходка сикерүе белән булар һәммәсе юкка чыктылар да, гаҗәеп нурлы бер аязлык килде. Нинди аяз, нинди тыныч, нинди гаҗәеп рәхәт. Менә шул аязлык эченнән, әфәнделәр, минем моң вә кайгы белән катыш кадерле минутларым башланып китәләр. Пароход Ысланнан кузгалып киткәндә, мин дә Хөршит янында утыра идем. Сез нишләдегез, Хөршит? Сезнең йөрәгегезнең типкән тавышы пароход көпчәгенең шау-шуын да басып миңа кадәр ишетелә. Чынлап та Хөршитнең сөт шикелле ак кофточка белән кыстырылып куелган күкрәге бер бик югары калка, бер бик түбән төшә дә, йөрәгенең сикренеп, тавышлап типкәнен аерым ачык ишеттерә иде. Хөршит минем сөалемә җавап бирмичә генә йөзен суга таба борды да, күзләрен пароходчыкның су йөртеп бара торган борнына текәде. Мин аның йөзенә, озын кирфекләренә, матур зур күзләрендәге ниндидер серле бер күләгәгә үз-үземнән җуялып, яннан карап тордым. Нинди нурлы, нинди озын кирфекләр, нинди гаҗәеп, нинди серле күзләр, нинди хаялы, нинди алсу яңаклар. Каршыга искән җиңел су җиле Хөршитнең ап-ак ефәк шарфик астыннан
яңаклары турысыннан шығып тора торган бүдірә шәчләре белән уйный башлады. Шәчләр тузгыдылар, шарфик астыннан кытылып, Хөршитнең алсу яңаклары, күзләре, озын кирфекләре өстенә шәшелделәр. Батып бара торган кояшның моңлы саргылт нуры астында кара ефәкләр шикелле шаян җемелдәделәр. Аларны рәтләп куйгач, Хөршит йөзен судан алып, миңа табарак борылып утырды. Сез кая җуялдыгыз, Хөршит? Мин сезне менә 4нче ай инде эзлим. Булыр микән? Хәер, мондый сүзне һәрбер любезный кавалер әйтергә тиеш инде. Ышаныгыз, Хөршит, минем искренностьма. Мин аңар үземнең аны ничек эзләгәнемне, ничек сагынган, ничек аны күрәсем килгәнлеген сөйләдем. Озын итеп, ихлас белән, чын күңелдән сөйләдем. Бу сүзләрне Хөршит алдына гына карап, бар ара-тирә генә күзләрен миңа төшереп алып тыңлап утырды да, үз-үзенә генә сөйләшкән шикелле итеп, мин дә сезне сагындым, минем дә сезне күрәсем бик килде. Әмма мин сезне эзләмәдем, мин сездән качтым, диде. Качтыгыз? Хөршит! Әйе, качтым. Әле бүген дә качарга тырышып карадым. Актык көчем белән тырыштым, ләкин булдыра алмадым. Күрәсез, үзем килдем, ихтыярсыз килдем. Хөршит, дидем дә мин аптырап калдым. Ул җил белән яңадан тузгып өлгергән шигә шәчләрен төзәтә, әллә кая артта калган Ислан тавының башына карап, һаман әле үз-үзенә сөйләнгән сыман итеп сүзендә дәвам итте. Баягынак үзем сезне озатырга дип пристаньга киләм инде. Үзем ишемнән генә илаһи, мин барып җиткәнче пароход киткән булса иде дип теләп киләм. Үзем пароход китеп бармасын дип ашыгам. Икенче свистокны ишеткәч, үзем пароход мин барып җиткәнче китә инде дип куанам. Үзем ул китеп җитмәс борын барып өлгерим дип йөгерәм. Ник соң алай, Хөршит, ник? Мине газаплыйсыгыз килә? Шул гына. Хөршит бераз вакыт тезләр өстенә төшкән шарфик чукларын язгалап, сыпыргалап, миңа җавап бирмичә утырды. Аннан соң сынын бераз турайтты да, күзләрен шул чуклардан алмыйча гына: "Хәзергә ул турыда җитеп торсын әле, ярыймы?" диде. "Бер генә сүз, Хөршит. Минем сораганыма җавап кына, бер генә сүзле җавап кына." 10 гына минут куеп торыйк әле, Рашат аны. Минем ул турыда сөйләшәсем килми, миңа авыр. Соңгы сүзләрне әйткәндә, Хөршит миңа күзләрен моңландырып карады. Алар, ул гаҗәеп күзләр әллә ничек иркәләнеп, кадерләнеп моңланалар, һәм миңа Хөршитне йөдәтмәскә, ул теләмәгән сүзләрне сөйләмәскә кушалар иде. Аларның буйрыкларына буйсынмый хәлем булмады. Әй Тәңре, әгәр син Бәни Исраилгә пәйгамбәр итеп Муса алейһиссалам, әй Тәңрем, әгәр дә син Бәни Исраилгә пәйгамбәр итеп Муса алейһиссалам белән бергә Хөршитнең күзләрен җибәргән булсаң, ул кире кавым алтын бозауга гыйбадәт кыла алмас, синең буйрыкларыңа буйсыныр иде. Пароходчык безне Иделнең уртасына алып чыкты. Менә рәхәт салкынча җилнең исүе куәтләнгән шикелле булды. Менә яңа гына тау артына кирип баткан кояшның күк йөзендә калдырган кызгылт нуры белән алсуланган, саргылтланган су өстендәге дулкыннар эрерәк, биегрәккә әйләнгән шикелле булдылар. Әнә безнең артта зур-зур ике пароход күренде. Алар кыйбла ягыннан әллә нинди ерак җирләрдән килә торган аккошлар шикелле үзләренең ак түшләре белән алсу саргылт суны яралар. Судан ычкыннар чыгаралар. Боргаланып бер-берсен куалар, пышкыралар. Йөрәкләрендәге утлы куәткә чыдый алмый, ахрып, кара төтеннәрен күкләргә чыгаралар. Без әвәл сөйләшми генә тын гына бу күренешне карадык. Аннан соң сөйләшә башладык. Казан тирәсенең иң матур җирендә торасыз сез, Хөршит. Сез дә күчегез бире. Сезне пароход пристаньда күргән минутта ук инде мин аны уйлап уздырдым.
Сізні пароход пристанында көрген минутта инде мин аны уйлап уздырдым. Мин дә күшәм, әлбәттә күшәм. Бір жердә торгач, сіз миннән качып йөри алмассыз. Йөрмәссез бит, Хөршит. Мин карап тордым. Хөршит бу сүзләрдән агарып китте. Бик каты курыккан кеше шикелле агарды да, миңа күзләрен тутырып карап, "Юк, күчмәгез. Зинһар күчмәгез, Рашат. Күчмәгез, Рашат" диде. Аның куркынган тавышында һәм матур күзләренең карашында үтенү, ялыну, ялвару, тагы әллә нәрсәләр бар иде. "Нишләдегез сез, Хөршит? Нишләдегез? Ник ул кадәр куркынасыз?" дидем. Аның ялынып карый торган күзләренә карап, минем җылыйсым килде. "Я Рабби, нишли бу кызый? Ник булай газаплый бу кызый мине?" Хөршит сүземә җавап бирмичә күзләрен күкрәгемә төшерде дә, "Күчмәгез, Рашат. Мин яңлыш әйткәнмен. Күчмәгез" диде. Һәм яңадан миңа күзләрен тутырып карады. "Нишлисез сез, Хөршит? Ник миннән куркасыз? Ник миннән качынасыз? Ник миңа булай моңлы, ялынулы итеп карыйсыз? Әгәр сез күчмәскә кушасыз икән, мин күчмим. Мин анда бары сезнең өчен генә, сезне ешрак күрер өчен генә күчмәкче идем бит. Господи, ник булай мине үзегездән итеп җибәрәсез, Хөршит? Ник мине газаплыйсыз?" "Ах, Рашат, сез бер нәрсә дә белмисез әле. Минем ничек газапланганымны белмисез сез. Бераз гына көтегез. 10 гына минут көтегез. Мин сезгә һәммәсен дә сөйләрмен" дип, Хөршит яңадан күзләрен минем күкрәгемә текәде. Аның озын кара кирфекләре минем йөрәгемә шәнчеп куелган ефәк уклар шикелле тора башладылар. Күптән инде аның шарфы башларындагы ефәк чачаклар белән уйнап килгән җил, нәкъ шушы минутны туры китереп, шарфның бер башын минем күкрәгем өстенә алып куйды. Хөршит җилнең бу шаянлыгына илтифат итмәгән сымак, аны минем күкрәгемнән алмады. Мин аның ефәк чачакларын Хөршитнеке булганлыклары өчен, әле күптән түгел генә Хөршитнең тезләре, күкрәкләре өстендә йөргәнлекләре өчен иркәләп, кадерләп учларым өчен алдым. Шарф астыннан ышкынган чәчләр хәзер инде иркенләп тузгый, алсу яңаклар, матур күзләр, озын кирфекләр белән уйный, аларны кадерләп үбә, аларны яман күзләрдән саклаган шикелле итеп каплап, качыра башладылар. Хөршит бу шаян чәчләрне бер-ике мәртәбә төзәтеп куеп караса да, сүзен тыңлата алмагач, аларны үз ирекләренә куйды. Алар җемелдәп, иркәләнеп, назлы, тәртипсезләнеп, яңадан Хөршитнең күзләрен, кирфекләрен, яңакларын үбәргә тотындылар. Фу, Ходаем, туйдырдылар инде бу чәчләр мине. Алай димәгез, Хөршит, ул чәчләр шундый матурлар, шундый сөйкемле, бөдрәлеләр. Алардан тую гынах. Алар сезнең күзләрегезгә гашыйк булганнар. Менә теге пароходлар безне куып җиттеләр. Әнә алар инде узып та киттеләр. Аларның берсе кычкыртып җибәрде дә, бөтен Идел өстен яңгыратты. Икенчесе кычкыртты да, калын, куатлы һәм мәхәббәт тавышы белән тауларны, урманнарны тотты. Аларның артында калган зур-зур дулкыннар безнең пароходчыкны сикертә, тирбәтә башладылар. Берничә минуттан соң Казанга килеп җиттек. Халык дерелдәп урыннарыннан купты, басма янына җыелды, ашыга-ашыга чыга башлады. Без урыннарыбызда калдык. Хөршит халыкның чыгып киткәнен карап торды да, бөтен гәүдәсе белән җәһәт кенә миңа таба борылып утырып, "Хушыгыз, Рашат, сез дә чыгыгыз инде. Мин бире калам" диде. Мин көтелмәгән бу сүз, көтелмәгән мондый кыры тавыштан аптырап, гаҗәпсенеп, туп-туры Хөршиткә карадым. Һәм аның шәһрәсенең артык агарганлыгыннан куркынып киттем. "Нишлисез сез, Хөршит? Ник булай мине куасыз?" Хөршит күзләрен җиргә төшерде. Аның шәһрәсендәге аклык алсуга әйләнде. "Сез ник килдегез бүген Усланга? Ник минем тынычлыгымны буздыгыз?
Миңа пристаньга төшәргә, бу пароходка, сез утырган пароходка утырырга, сезнең белән сөйләшергә ярамый иде бит. Аңлыйсызмы, ярамый иде. Мин сездән качадыр идем. Мин сезне кайчанда булса бер оныткан булыр идем. Ник килдегез сез Усланга? Ник миңа ул рәхимсез карточкагызны бирдерттегез? Ник минем тәрәзәмә борылып, андый күз белән, мине сихрли торган күз белән карадыгыз? Сез мине харап итәсез бит, Рашат. Беләсезме, харап итәсез. Раббым, мин нишлим? Хөршит уң беләген утырган озын скамьябызның арка терәгенә бастырып кадап куйды да, йөзе белән шуңар капланды. Мин аптырадым. Үз-үземнән югалдым. Гафу итегез, Хөршит. Мин сезнең монда торганлыгыгызны белмидер идем. Хәер, белгән булсам да килгән булыр идем. Бигрәк тә килгән булыр идем. Мин килми чыдый алмас идем. Мин сезне менә инде 4нче ай бит эзлим. Бүген сезне миңа Ходай очратты. Хөршит, мин сезне сөям бит дип, мин Хөршитнең тизе өстендә хәлсезләнеп ята торган сул кулын йомшак кына тоттым. Хөршит җәһәт кенә йөзен күтәрде, турайды, йомшак, ләкин җитез генә хәрәкәт белән кулын минем ушымнан котылдырды да, ашыгып, мине сөяргә ярамый, Рашат. Мин ирле, мин кыз кеше түгел. Мин ирдә диде. Бу сүзне әйткәндә, аның шәһрәсе ап-ак агарган, тыны кысылган иде. Bir sekunddan соң ул кинәт кызарынды һәм җанындагы әллә нинди бик авыр бер нәрсәдән кинәт кытылып киткән шикелле күкрәген тыныч кына калкытып, озын бер сулыш алды. Үзем дә шулайдыр дип уйлаган идем. Бүген көндез миңа күрсәткән илтифатсызлыгыгыз, күптән түгел генә сөйләп утырган сүзләрегез мине инде шушы сүзләрне ишетергә хәзерләгәннәр иде дип туктап, бераз хәл җыйдым. Сез шундый яшь, сез шундый бала гына әле. Сез кияүдә, сезне сөяргә ярамый. Мин ярамаса да сөям, Хөршит. Мин сезгә, сез дә мине сөйегез димим бит. Ләкин мин сезне ярамаса да сөям. Нишлим соң, сөям? Хөршит тынын калтыратып кына яңадан озын бер сулыш алды. Рашат, сез кайтыгыз инде, зинһар, кайтыгыз инде. Моннан соң бер дә һич тә Усланга килмәгез. Миңа күренмәгез. Рашат, Ходай өчен барыгыз, китегез. Бер дә миңа күренмәгез моннан соң. Мин Хөршит дия башлаган гына идем. Ул аннан башкада моңлы күзләрен тагын да моңландыра төшеп миңа текәлде дә: Рашат, Ходай өчен китегез. Мин сездән үтенәм, мин сезгә умалят итәм, китегез. Моннан соң бер дә килмәгез, җаным, килмәгез. Сез дә мине онытыгыз, мин дә сезне. Берничә еллар күрешми торсак, бәлки онытырмын. Җаным, китегез дип миңа күрешергә кулын сузды. Аның күзләрендә йылтырый башлаган яшьләре минем дә күңелемне тутырдылар. Бугазыма яшь тыгылды. Хөршитнең үземә сузылган кулын тоттым. Сак кына, акрын гына үптем дә, кая барганымны үзем дә белмичә пристаньга чыктым. Берән-сәрән генә калган чыгып баручыларның артыннан киттем. Мин кая барам әле? Мин чыгып барам бит. Йөрәгем жу итте. Аның аркылы ниндидер ачы һәм үткен бер нәрсә үтәргә тотынды. Артыма борылдым. Пароходның күптән түгел генә үзебез утырып торган скамьясына карадым. Анда Хөршит юк. Кадерле төшләр, могҗизалы күләгәләр, илһам вә рәхәт китергән фәрештәләр шикелле Хөршит күз ачып йомганчы югалганда. Баскан урынымда катып калдым. Күзләрем бөтен пароходны актардылар. Яңа гына чыгып килә торган бер йолдызга менделәр. Аларда Хөршит күренмәгәч, пристаньга төштеләр. Һәм анда Хөршитне таптылар. Ул очарга торган шикелле бөтен гәүдәсе белән алга атлыгырга, йөгереп минем кочагыма атылырга торган сымак күренә иде. Ул шыпыртрак, ләкин бик куәтле ялкынлы тавыш белән Рашат дип ычкындырды. Мин аңар таба бер адым атладым.
Аннан соң Жабраил фәрештә канатлары өстендә барган шикелле күз ачып йомганчы аның Хөршитнең янында булдым. Хөршит, ник мине кудың үз яныңнан? Китмә, яңадан ярты гына сәгатьтер, китмә, Рашат. Аның тавышы дулкынлана, ялкынлана, матур йөзе нурлы яна. Кара күзләре гыйффәтле нурлары төшкән җирләрне яндыралар, ычкыннар сибәләр иде дип, Рашат хикәясен кисте дә Сәлимгә карап: "Менә, Мелла Сәлим, әгәр дә минем бөтен тормышымда шул Хөршит авызыннан китмә, яңадан ярты гына сәгать тор, китмә, Рашат дигән сүзләрне ишеткән бәхетле минутларымнан башка һичбер нәрсә булмый икән, анда да мин тереклек кызыксыз дип зарланмас идем", диде. Сәлим көлемсерәде. "Беләбез инде, син җегет инде, син зарланмыйсың инде". Фатыйма сабырсызланып, "Аннан соң, Рашат әфәнде", дип, тәмәкесен кабызып маташа торган Рашатка күзләрен текәде. "Аннан соңмы? Аннан соң мин Хөршит янында ярты сәгать кенә түгел, 2 сәгать тордым. Бу 2 сәгатьнең хатирәсе үзенең энҗе шикелле аклыгы, күз яшы шикелле сафлыгы белән минем бөтен яшьлегемне нурландырып тора", дип, Рашат яңадан сүзен кисте. Фатыйма кашларын назлы балалар шикелле итеп җыерды да, назланган тавыш белән: "Ну, Рашат әфәнде, алай итеп сөйләгәч, бөтен война и мирны 15-20 сүз белән сөйләп чыгып була ул", диде. Кунак кызларның икенчесе Маһирә: "Алай булса, 3нче кадерле минутларыгызны сөйләгез", дип, әвәл Рашатка, аннан Фатыймага һәм башкаларга карады. Рашат анысын ужыннан, кичке аштан соң сөйләмәкче булды. Фатих Әмирхан. Кадерле минутлар. Халык Хөршит турысында сөйләшергә тотынды. Кайберләр аны үзләре белә торган кыз вә хатыннар арасыннан эзләп, фәлән түгелме, төгән түгелме диди, Рашаттан сораштырдылар. Сәлим күзләрен әллә ничек кенә йылтыратып: "Рашат хикәясенең ахырын сөйләргә теләми, жал. Аның иң мәгънәле җире дә шул, ул сөйләми калдырган җир инде", дип, көчләнеп тамак кырды. Ужин үткәч, Фатыйма һәм Маһирәнең сораулары белән Рашат яңадан сөйләргә тотынды. Вакыйга, господа, соңгы елларның берсендә булды. Июльнең 3нче көнендә мин аттестат зрелости имтиханнарының иң соңгысын тотып чыктым. Квартирама ничек кайтып җиткәнмен белә алмыйм. Гимназиянең 25 басмалы баскычын 2 генә атлап төштем дә, ишек алдына чыккач, ничә мәртәбәдер мәтәлчек атылдым, һәм шуның белән тора торган җиремә дә кайтып җиттем бугай. Аннан чыгып, бер атнадан бирле инде минем имтиханнар беткәнен көтеп, номерда ята торган әбием янына чаптым. "Дәвәни, минем имтиханнар бетте, тоттым, бирдем", дип, озын буйлы юан мәһабәт карчыкның икиң башыннан эләктереп алып, әйләнәсендә 5-6 мәртәбә сикердем һәм аны зырылдатып әйләндердем. "Абау! Улым, шу аякларымны авырттырасың", дип, бишара карчык көчкә генә минем кулларымнан ычкынды. "Эх, син җүләр, Дәвәни, кеше монда имтихан тотып чыкты, ә син аякларым дип ятасың, төкер аякларыңа, лиш бу латин белән космографиядән двойка алма". Бик күп җүләрлекләрдән соң гына мин аз-маз тынычлап бер скамьяга барып утырдым. Әби миннән кайчан доктор булачак икәнемне сорады да, мин аңар: "Син үзең доктор, Дәвәни. Безнең бабай мәрхүм дә доктор булган, Дәвәни", дип җавап биргәч, ул көлемсерәп: "Җүләр, шыр чыккан җүләр.
Ягзамин, диді, ақылыңнан яздым бұғай ақыры сен, диді. Аннан соң біз аның білән қайшан кету туғырысында сөйләшә башладық. Аяклары ауырғанға күрә аңар шушы көннәрдә күкертле сулар белән дәваланырга барырга кирәк иде. Мин аның белән бергә барачак вә аңар иптәш һәм ярдәмче булачак идем. Без Самара губернасындагы бер җиргә бардык. Начар гына бер рус авылы янындагы бу шифалы сулар үз тирәләренә зур-зур, матур-матур йортлар салдырганнар. Бик зур булмаса да күңелле генә бер парк ясатканнар һәм озын, киң, зур Россиянең төрле ягыннан кешеләрне җәлеп иткәннәр иде. Барып урынлашып җиткәч тә, мин әбиемне ияртеп паркка килдем. Сәгать 7 булганга күрә кояшның эссесе сүрелгән, музыка башланган, паркның кызыл кым сибелгән киң озын юллары йөрүчеләр белән тулган иде. Әбиемне ышык кына, тыныч кына, уңайлы гына бер җиргә утыртып, үзем йөрүчеләр арасына катышып киттем. Минем 3нче көн генә алган зәңгәр читле фуражкам һәм ореллы төймәле тужуркам йөрүчеләрнең, хусусан кызларның игътибарларын җәлеп иттеләр булырга кирәк. Миңа тегәлеп карый башладылар. Мин бу йөрүчеләр арасында бердән-бер студент формасындагы кеше идем. Кем белә, ул кешеләрнең игътибарларын җәлеп иткән нәрсә бәлки бөтенләй ул да булмагандыр. Бәлки минем бөтен йөземә, уенчак күзләремә чыккан фәүкылгадә шатлыгым, шамадан тыш куанычым булгандыр. Я Рабби, нинди шәп нәрсә бу тереклек. Аның һәр бер минуты үзенә бер төрле чәчәк ата. Менә каршыга килә торган 2 яшь кенә кызның кайсылар берсе җитез генә, оста гына һәм белендермәслек итеп кенә минем өскә янып тора торган кызыл бер чәчәк ташлады. Менә алар артына килә торган 3 кызның берсе янып тора торган кап-кара күзле яһүдия нәкъ минем турга җиткәч кенә рус сүзләрен яһүдләрчә тәләффүз итә, яңа кешене күрдегезме, господа? Яңа килгән булырга кирәк. Бүген монда яшь, матур бер студент күренә дип узып китте. Теге кызның кызыл чәчәген мин оста гына булдыклыгын эләктереп алып, күкрәгемә чәнчеп куйдым. Исраил кызына да күзләремне йылмайтып, үземнең хөсне тәвәҗҗүһемне күрсәттем. Ярым сәгатьтән соң мин хәлен белешеп китмәкче булып әби янына килдем. Аның белән бергә картаеп, искереп, кырышып беткән бер карчык утырып тора иде. Хәйрниса абыстай, саумы? Син дә монда килдеңме? Кем белән? Кәрим белән түгелме? Кәрим, юк. Мин 2 кызым белән килдем. Разия, Мәрьям, өчәү килдек. Разия дигән сүзне ишеткәч, карчык нур эченә батып китте. Ул минем күз алдымда үзенең бетерешкән карчыклыгыннан чыгып, дөнья өчен, минем өчен кирәкле кеше булып калды. Менә дөньяда нинди тылсымлы исемнәр бар. 10 минуттан соң инде читләренә чәчәкләр үскән юлларның берсендә Разияның үзен дә күрдем. Ул ничек үскән, тагы да матурланган, тагы да нурланган. Менә хәзер генә шушы секундта гына ачылып җиткән яшь, яңа, гаҗәеп хуш исле гөл чәчәк шикелле балкыган. Миңа каршы килгәндә, ул үзенең янындагы 2 кызга таба җиңелчә генә бөкрәебрәк, борылыбрак русча нәрсәдер сөйләп килә иде. Мин аның саба җиле белән җиңелчә генә алга сыгылган яшь, туры тыбылгы чыбыгы шикелле матур буеның матур сыгылышына һәм бөкрәю уңае белән бер ягынарак асылынган кыңгыр чәч тылымнарының күпреп тора торган очына әллә нинди йөрәкте аллы-гөлле өс калдыра торган мәхәббәт белән карап килдем. Арабызда 4-5 адым гына калган вакытта ул янындагыларга сөйләп килә торган сүзен бетереп, кинәт кенә турайды да мине күрде. Аның бөтен алсу йөзе 1 секунд эчендә кызарынып китте. Кара кирпекле кыңгыр күзләре хәлсезләнгән шикелле кинәт җиргә төштеләр. Минем тез буыннарым җиңелчә генә калтыранып киттеләр. Алар әллә ничек кенә бик аз гына исергәннәр шикелле иде. Скамьяларның берсенә утырдым да
Разияларның кайсы юлга кирип китәчәкләрен карап калмакчы булдым. Ләкин алар бурылып шушы юл белән үк кайттылар. Разия миңа карамаскарак тырышты. Аның каравы, аның янындагы кызларның һәр икесе бик тигәлеп, бик белендереп карап уздылар. Юлның аргы башына җиткәч, кызлар туктап, ишәү иелешеп нәрсәдер сөйләшә башладылар. Разия үзенә каршы торып сөйләшә торган иптәш кызының иңбашлары өстеннән генә күзләрен миңа төшереп алды. Нинди сөйкемле, нинди йомшак, нинди мәгънәле караш. Рәхмәт фәрештәләре яхшы бәндәләргә менә шулай карый торганнардыр. Әнә алар яңадан булайга таба киләләр. Әнә Разияның сеңлесе 13-14 яшьлек Мәрьям апасыннан алгарак чыкты да миңа таба карап килә башлады. Менә Разия бик йомшак карашы белән туры гына итеп миңа бер мәртәбә карап алды да иптәшеннән аерылып сеңлесенә иярде. Рашат абый, сез безне танымадыгыз ахрысы? Мәрьям, нинди үскән, зур кыз булган дип мин Мәрьям белән күрештем дә, Разияга каршы бер-ике адым атладым. Разия! Сезнең белән очрашуымнан мин бик шат. Бая Хәйрниса абыстайдан монда икәнегезне ишеткәч тә сезне бик күрәсем килгән иде. Разия кызарынды, каушады, оялган күзләрен минем өстә тотарга тырышты. Кичкенә генә түгәрәк кенә алсу кулын миңа сузды. Сез бөтенләй оныткан икәнсез, Рашат абый. 2 мәртәбә каршыгыздан үттек, танымадыгыз? Юк, Разия, таныдым, бик таныдым. Буйыгызны, шәүләгезне күргәч тә таныдым. Ләкин барып күрешергә ярыймы, юкмы белмәдем. Хәтерегездәдер бит, моннан 4 ел әввәл безне бер-беребездән айырып, сезне шәл эченә яуып куйганнар иде. Шул елдан соң сез миңа нәмәхрам булган идегез бит. Разия нечкә генә иренле, кичкенә генә авызы, каргылт кыйгач кашлары, йомшак карашы һәм бөтен йөзе белән шат кына, тигез генә елмайды. Без хәзер нәмәхрәмнәр түгел инде. Мин бик шат. Ул турыда Кәрим ярдәм иткәндер сезгә. Әйе, абыйның бик күп файдасы тиде. Мин быел 4 класстан гына имтиханда тотып чыккан булдым. Разияның җинак кына, яшь кенә матур йөзе бала сымак, ләкин уйчан бер шатлык белән балкыды. Икенче көнне ниндидер илаһи бер көч мине сәгать 5-дән үк паркка барырга кыстый башлады. Мин бардым. Парк хәрабә шикелле буш, Сахраи Кәбир шикелле эссе, Әграф шикелле тыныч иде. Кояш белән кымнары күтәрелгән юлларның берсе буйлап киттем. Әнә, теге баштан зонт белән капланган бер кыз килә. Чынлап та Разиямы? Мәгъсумәнә нечкәлеге аныкы. Аякларының матур кичкенәлеге һәм 2 яккара карап йомшак кына басышы аныкы. Ул нинди бәхет. Ул кергәч, паркта бөтенләй үзгәрде. Хәрабә, Сахраи Кәбир, Әграф шикелле парк, Фирдәвес шикелле иркенәйде, рәхәтләнде, тулды. Җир терелде дә, без бер-беребез янында булдык. Сез ничек, Разия, бу кадәр иртә паркка килдегез? Булай гына, үзегез соң. Мин сезне очратырмын дип. Разия кызарынды, йомшак кына, ялчан гына елмайды, җавап бирә алмады. Мин аның күрешергә бирелгән кулын үземнең култыгыма тотындырдым. Карагыз әле, Разия, сез нинди үскән, ләкин бер дә тупасланмаган, фәрештә шикелле калгансыз. Сез ул вакытта да, минем белән туп уйнап йөргән вакытта да матур идегез. Хәзер тагы да матурлангансыз. Мин бик шат иске дустым белән очрашуымнан. Мин сезнең турыда абыйдан һаман сораштырып торадыр идем. Бик рәхмәт. Хәтерегездәме? Сез мәчедән бик куркадыр идегез. Мин сезнең өскә мәче куя башлап куркытадыр идем. Йөгереп кача башлагач, мин сезне берәр почмакка терәп куркытып, бик рәнҗетә идем. Хәтерегездәме? Сез шул куркыныштан кутылыр өчен миңа ничек диядер идегез дип, мин борылыбрак Разияның мәгъсумәнә елмайган матур күзләренә карадым.
Алар миннән оялдылар. Уңайсызланып качарга тырыштылар, ләкин булдыра алмадылар. Рашат абый, булбулым, дидер идем, дип, Разия йомшак, ләкин мәхәббәтле яңгырашлы тавыш белән шат көлеп җибәрде. Кызганыч, хәзер мәче юк. Мин сездән хәзер дә булбулым дип әйттерер идем. Мин хәзер мәчедән куркмыйм шул, дип, Разия иңнәрен баласымак иркәләндереп селкетеп, яңадан көлеп җибәрде. Без карт бер агачның киң күләгәсе эчендәге бер скамьяга барып утырдык. Яфраклар аркылы җиргә төшкән кояш яктысы бүлек-бүлек булып шарланып, бер ачылып, бер йомылып, безнең аяк асларыбызда тәгәрәп, уйнаклап йөри иде. Разия күзләрен миннән яшеребрәк, шул нурлы шарларга карарга тырышып утырды. Мин аңар табарак борылып, әллә нәрсәләр сөйләдем, әллә нәрсәләр сораштым. Аның тулырак кына алсу яңакларын, ап-ачык муенын, кичкенә генә бик матур колакларын күзләрем белән сөеп, иркәләп карадым. Разия, сез үзегезнең колакларыгызны күргәнегез бармы? Тузанга буялганнармы, дип, Разия уңайсыз гына кызарынды да, кулындагы яулыгын минем яктагы колагына таба китерә башлады. Мин тиз генә ул кулны тоттым. Юк, бер дә буялмаганнар, минем сорауым бар шуның өчен генә. Әгәр күргәнегез булса, үз колакларыгызга үзегез гашыйк булыр идегез, дим. Разия колагын чәчләре белән каплады да, назлы тавыш белән: "Ну, Рашат, көлеп утырмагыз инде", диде. Юк, мин көлмим. Карагыз әле, Рашат, сезнең әле әнә теге урманга барганыгыз юктыр. Безнең монда бик матур урманыбыз бар бит, дип, Разия минем сүземне бүлдереп, парктан ярты чакрым кадәр читтәге урманны күрсәтте. Әйдәгез шунда барыйк. Бик тиз әйләнеп кайтырбыз только, яме, дип, Разия миңа үзенең йомшак, сөйкемле, матур карашы белән яшертен генә иркәләнебрәк карады. Яме, миңа соңга калырга ярамый. Урманның бераз салкынчарак җиңел һавасы безнең икебезне дә яңартып, тагы да яшәртебрәк җибәрде. Нинди яхшы һава, нинди матур җир, нинди һәйбәт урман, Разия. Сез яхшымы? Мин бик яратам бу урманны. Паркта башланган музыка тавышына урманның гайры мөтәнаһи кошлары сайрап җавап бирделәр. Карт мәхәббәт, ям-яшел урман, музыканың һәм кошларның төрле ноталары белән бер яңгырады, бер шаңгырады, бер моңлы гына ыңгырашты, бер шат кына көлеп, тагын яңгырады, тагын шаңгырады. Урманга кергәч, Разия никтер минем култыгымнан кулын бераз бушатты да, бераз гына читкәрәк тартылып йөри башлады. Ник тартыласыз, Разия? Әллә миннән куркасызмы? Разия кып-кызыл кызарынды. Мин көтмәгән кадәр каушады да, кичкә генә миңа ишетелерлек тавыш белән: "Мин сездән оялам, Рашат", диде. Мин аның кулчыгын йомшак кына тотып, әүвәлге урынына китереп куйдым да, күзләренә туп-туры карап: миннән ояласыз, җүләр кызый. Моннан 4-5 ел әүвәл булбулым дип йөрергә дә оялмыйдыр идегез", дидем. Разия ялчан гына, ләкин шат елмайган күзләрен миңа күтәрде. Бу нинди караш? Бу бит ерак күктәге Зөһрә йолдызының йомшак кына ачык нур сибүе. Тар гына бер сукмак белән без олуг юлдан аерылып, куе агачлыкка кирип киттек. Агачлар үзләренең куе ботаклары, яшел хөлләләре белән безнең 4 ягыбызны да чылгап алдылар. Бер генә кешелек тар сукмак безне бер-беребезгә якын ук китереп кысты. Тәртипсез үскән тыңлаусыз ботакларның тырнашуларыннан Разия минем култыгым эченәрәк, күкрәгем өстенәрәк качынды. Карагыз әле, Рашат, без адашмабыз микән, дип, ул бер вакыт миңа куркыныбрак карады. Нинди матур итеп карыйсыз сез, Разия. Сезнең күзләрегездән гынахсыз җаныгыз, пак йөрәгегез күренеп тора. Нинди фәрештә сезне булай матур итеп карарга өйрәтте? Тар сукмак безне бер мәйданга алып чыкты. Ям-яшел бу мәйданның өстенә Кудрәт кулы белән әллә нинди төсләрдәге чәчәкләр сибелгәннәр иде.
Ул матур чәчәкләр безне шат елмаеп, бүтән гаҗәеп йөзләре белән көлеп, акрын гына сәламләп каршы алдылар. Мәйдан зибәрҗәт койма белән әйләндереп алынган. Батарга бара торган кояшның соңгы нурларыннан читләре алсуланган ак булыт кисәге белән түбәләндерелгән иде. Карагыз әле, Разия, без нинди гаҗәеп шатыр эшенә килеп кердек. Менә сезгә очсыз-кырыйсыз чәчәкләр, менә сезгә зибәрҗәт стена, әнә ал читле, аксыл, очынып тора торган түбә. Менә бу гаҗәеп шатыр безнең икебезнеке генә. Чынлап та бик матур. Шушында утырып торыйк бераз. Аннан соң кайтырбыз дип, Разия мине мәйданның уртасына туктатты. Аның күзләре йомшак кына ачындылар, төшкән нәрсәләрен нурландырдылар, мине кадерләделәр, иркәләделәр. Бүген кайтмыйбыз инде, төнне шушы урманда үткәрәбез дип, мин күзләремне Разияның йөзенә якынайттым. Миңа соңга калырга ярамый, Рашат, дип, ул йөзен миннән бераз гына читкәрәк тартты. Ярамаса да каласыз шул инде, дип, мин яңадан күзләремне аның йөзенә якынайттым да, балалар кытырткан сымаграк итеп көлеп җибәрдем. Разия бу юлда инде йөзен читкә тартмады. Оялыбрак кына, уңайсызланып кына минем күзләремә туп-туры карады да, әгәр мин сезгә булбулым дисәм, дип, шат кына, уенчак кына, иркәләнеп кенә көлеп җибәрде. Алай дисәгез, бик ихтимал, сез теләгән вакытта кайтырга мин дә риза булырмын. Разия бөгелеп, ал кызыл берничә чәчәк изде дә, минем күлмәгемә кадап куйды. Аннан соң без ширәм өстенә утырып, үткән гомерләр һәм башыбыздан кичкән нәрсәләрне сөйләшергә тотындык. Сүзләр бетми, төгәнми, бер-берсенә ялганалар, җиңел һәм күңелле сөйләнәләр. Инҗеләр, мәрҗәннәр, тагы әллә нинди кадерле нәрсәләр шикелле тигез вә матур бер-берсе янына тезеләләр иде. Разияның бер дә яшеренмичә, чын күңел белән сөйләше, ара-тирә йомшак кына яңгырашлы шат һәм самими тавыш белән көлеп җибәрүе, кызлык, яшьлек, матурлык катыш хәрәкәт вә кыланышлары, кара керфекле коңгыр күзләренең дуслык вә мәхәббәт чәчеп карашы, кичкенә генә бик матур алсу кулчыкларының әле үләннәр, әле минем зөннәр чуклар белән шаярып торулары безнең бу утырышуыбызга әллә нинди яшерен мәгънә, матурлык бирәләр иде. Мин бу матурлык белән сихерләндем. Разияны туя алмый карадым. Карагыз әле, Разия, сез ник бу кадәр мәхәббәтле? Әйдәгез, Рашат, кайтыйк. Бөтенләй кич булды инде. Юк, утырыйк әле, Разия. Утырыйк әле бераз. Монда бик күңелле, бик рәхәт. Минем сездән аерыласым килми. Без яңадан ярты сәгатьләр утырдык, сөйләштек, көлештек. Күк йөзе караңгылана төште, урман салкынчаланды, йолдызлар бер яктырып, бер тынып, ерактан җем-җем иттеләр, йылтырадылар, безнең өскә яшькелт яктыларын койдылар. Матур кызларның матур күзләре шикелле көнләшеп һәм көнләштереп, янып һәм яндырып, хиресле көлеп безгә карадылар. Рашат, сезнең йолдызыгыз кайсысы, дип, Разия йөзен күккә күтәрде. Минем йолдызым күктә түгел, менә янымда утырып тора, дип, мин Разияның кулын тоттым. Ул икенче кулы белән акрын гына минем кулыма сукты һәм үз кулын минем учымнан ычкындырды да, җитез генә урыннан сикереп торды. Әнә шул йолдыз сезнеке булсын, Рашат, яме? Шулай дип, Разия миңа бер йолдызны күрсәтте. Бик матур йолдыз ул. Мин аны Рашат дип йөри башлыйм. Әнә тегесе минем йолдызым. Ә мин анысын Разия дип йөри башлыйм. Ләкин ул сезнең хәтлек матур түгел, дип, мин Разияны култыкладым. Без кайтырга чыктык. Биек күкнең матур кызлары да безнең арттан ярып киттеләр. Алар безнең өскә әле һаман үзләренең яшькелт нурларын чәчәләр. Әле һаман хиресле көлеп карап, җем-җем итәләр иде. Разия белән Рашат башка йолдызлардан артыграк җемелдәделәр. Үзләренең җирдәге дусларына
ғарыштан тұрып, сәлемнәр жибәрделәр. Біз келгәндәге тар суқмаққа кірдік. Разия шыбықлардан қашынып, минем біләгім үстіне ята түшті. Аның йөрәгінің қуатлы суғуы минем бүтін қолым үстінде тыйыла башлады. Мин сезне бик сағынған идем, Рашат. Әнидән сезнең монда киләсе икәнегезне ишеткәч тә, әллә нишләп сабырсызланып көттем мин сезне. Мин Разияның сөйләп бетергәнен көтә алмадым. Үз-үземне дә белештермичә, мин аны биленнән кысып, кочакладым да, нәкъ иреннәрем турысына килеп җиткән маңлайыннан йомшак кына үптем. Ул тартылды. Билен минем кулларымнан ышкындырмакчы булды. Йөзен читкәрәк качырды. Уят, Рашат. Мин аның билен тагында кыса төштем. Качынырга тырыша торган йөзен үз йөземә туры китердем дә, күзләреннән үптем. Мин сине сөям, Разия. Мин сине сөям. Рашат, җибәр. Ходай өчен җибәр дип ул яңадан җиңелчә генә тартылды. Минем кулларымнан ышкынмакчы булды. Йөзен качырырга тырышты. Буларны булдыра алмагач, минем иңбашыма йөзе белән капланып качынды. Уят, Рашат. Мин аның муенын, кулакларын, чәчләрен үптем. Ул хәзер инде бүтән гәүдәсе белән минем кочагымда булды. Бер кулым белән нечкә генә биленнән тотып, икенче кулым белән аркасыннан кочаклап, мин аны үземнең күкрәгемә кыстым. Каты кыстым да, аның калкынып тора торган тулы гына күкрәге авыртмасын дигән шикелле итеп, кинәт бушаттым. Тагы кыстым, тагы бераз бушаттым. Ул минем иңбашыма хәлсезләнеп яткан килеш тора иде. Мин аның муенын, чәчләрен кат-кат үптем. Ул һаман кузгалмады. Мин тагын үптем. Яңадан берәр минуттан соң гына ул йөзен минем иңбашымнан күтәрде дә, миңа аркасы белән әйләнде. Мин оялам, Рашат. Мин аның тартылуына, чабып китәргә тырышуына карамаенча кочаклап, беләгем белән иңем арасына чалкан яткырдым да, иреннәреннән үптем. Кемнән ояласың? Әнә ул күктән карап тора торган Разия белән Рашаттанмы? Алардан оялма. Алар үзләре дә бер-берсен сөешәләр. Шулай булмасалар, бу кадәр нурлы була алмаслар. Булай шат җемелдәмәсләр иде дип, Рашат хикәясен бетерде. Берәр минуттан соң Фатыйма аннан, Хөршитегез соң? Аны оныттыгыз дип сорады. Әйе, дип Рашат бераз бөкрәебрәк утырган сынын уңайсыз гына турайтты. Мин аны теләсәм, теләмәсәм дә онытырга тиеш идем. Чөнки ул үзе миңа шулай кушты. Шул кадерле кичтән бер атна үткәч, мин Хөршит һәм Гариф әфәнденең икенче шәһәргә күчеп киткәннәрен ишеттем. Шуннан соң инде без Хөршит белән быелга кадәр очрашмаган идек. Назлы тәкъдир безне быел тагы бер мәртәбә очраштырды. Хөршит миңа үзенең 2 яшьлек бер кызы барлыгын сөйләде. Мин аңар, сезнең белән очрашканыма бик шатланам, Хөршит. Яшьлегемнең бәхетле көннәре, ислам еллары хәтеремә төшәләр. Сез бер дә үзгәрмәгәнсез. Һаман шул әүвәлге шикелле яшь, мәхәббәтле, матур дидем дип, Рашат урыннан торды. Бүлмә буенда йөрнергә тотынды. Сәлим дә Рашатның иңбашларына кулын куеп, аның белән йөрнә. Ярый инде шулар белән карагат кыла алгач. Бала ни белән уйнаса уйнасын, бары җыламасын гына диде. Фатыйма рояль янына утырып, ноталар сайлады. Аннан соң залда Фауст музыкасыннан бер кисәк яңгырады. Ах, сөйләгез сез аңар, минем чәчәкләрем, ничек сөям мин аны, ничек сагынам. Ах, сөйләгез сез аңар, минем чәчәкләрем. Март 1912 сәнә.
Әлеге һәм башка аудио китапларны сіз tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты. 2018 ел.